2021 ел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Республика Диния нәзарәте туган телгә, гореф-гадәтләргә мәхәббәт тәрбияләүдә, телне саклау һәм үстерүдә күп санлы мәчет мәхәлләләр алдында да шактый бурычлар куйды. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге манзара туры эфир тапшыруының кунагы Казанның Нагорный бистәсендәге Иман нуры мәчете имам хатибы Нияз хәзрәт Закиров шушы мәсьәләләр шулай ук төпле гаилә құру, балаларны ислам кануннары буенча тәрбияләү, мөхтаҗларга хәйрия чараларын оештыру турында сөйләде. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Нияз хәзрәт. Хәерле иртә, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сезнең гаилә династиясын дин кардәшләребез яхшы белә. Гаилә традицияларын ничек дәвам итәргә булдыгыз? Әлбәттә шулай, минем дәвәтинең әтисе Касыймулла хәзрәт указлы имам иде, Кукмара районында, Сабанчыны авылында. Түбән аты, Олы аты дип атыйбыз инде без аны. Ике авылга указлы имам иде. Әмма ләкин Совет чорында инде хәзрәтне бетереп, әйберләрен талап, балалар ятим булып калып, шулай авырлык кичергәннәр. Әмма ләкин аңар карамастан хәзрәтнең бөтен кызлары, алар укытучы булды. Һәм бердән бер малайы минем дәвәти, ул инде гел председатель колхозы булып эшләгән, ахыргы пенсияга чыкканчы директор заган конторы Биектау районында директор заган конторы булып хезмәт иткән. Шушы 90-нчы еллар башлангач, дәвәтиләр, алар уразалар тотып, дәвәни гомумән 5 вакыт намазга басып, дәвәтиләр белән бергәләшеп, Габдырауф хәзрәт белән бергә бистәбездәге мәчетне булдырырга тырышканнар. Ул вакытта инде әлбәттә Рамазан айларында әти дә ураза тотадыр, әни дә уразалы иде. Әни иртәнге намазларын укый башлаган, һәр вакытта Аллага шөкер 5 вакытын укый, әлхәмдүлиллаһ. Менә шулай иттереп дингә ничектер дәвәниләр башлады, дәвәти белән алар безгә дингә карата мәхәббәт тудырды. Дин юлына һәркем үзенчә килә. Вакыт җитмәгәнгә сылтап яки дини вазгыятькә шикләнеп караучыларга нәрсә дип әйтер идегез? Иң әүвәл бик интернеттан карамасыннар. Интернет шилтәрләрендә кем генә юк. Нинди генә кирле хотлы информациялар бирмиләр. Куркыныч, действительно, күп вакытта кызганыч һәм куркыныч әйберләр сөйлиләр. Шунлыктан күп вакытта яшьләребез кирәкмәгән юнәлешләргә карый башлыйлар, юнәлешкә борылып китәләр. Безнең үзебезнең татар халкыбызның әлхәмдүлилләһ шөкер гореф-гадәтләребез белән ислам динне ничәмә гасыр яши Татарстанда, татарлар арасында, татарларның гаиләләре өчендә. Аны унытмаска кирәк, Совет чорында да никадәр кусалар да, никадәр тыйсалар да татарлар үз диннәрен тоткан. Бүгенге көндә әлхәмдүлилләһ шөкер бездә тыныч, Аллаһка шөкер мәчетләребездә татарча, гореф-гадәт буенча ислам диннәребез матур гына алып барыла. Шуны онытмаска кирәк, хөрмәтле җәмәгать. Әгәр дә ислам динен өйрәнәселәре килә икән, иң әүвәл мәчеткә барсыннар. Мәчеттә укыган имамнар, укыган укытучылар бар. Һәрбер дигәндәй мәчет янында укыту мәсьәләләре барлыкка килгән. Кемдер мәдрәсә төзегән, кемдәдер бер бүлмә биргәннәр укытыр өчен, шунда матур гына, күркәм гына абыстайлар, хәзрәтләр дәресләрен алып бара. Туган телгә, гореф-гадәтләргә ихтирам тәрбияләүдә диннең әһәмиятен нәрсәдә күрәсез? Бу мәсьәләдә мөфтиятебезгә рәхмәт. Мөфтиятебез инде бу ел гына түгел, узган елларны да берничә мәчетләрдә оештырганнар татар телен укытуны. Гарәп телдән без бит инде билгеле мәчеттә инде гарәп теле укытадырыйлар, дин сабакларын, монда мөфтиятебез узган елны да, бу елны да мәчетләр каршында татар курсларын ачтылар. Аллаһка шөкер, укытучыны биреп, аларга акчалар түләп, теләгән кеше килеп анда укый аладыр. Менә бу минемчә бик зур адым, бик күркәм адым. Кешеләр киләләр, укыйлар, кайбер мәчетләрдә күбрәк була, кайбер мәчетләрдә әзрәк була, әмма ләкин теләүчеләр бар. Менә бу минемчә бик күркәм мәсьәлә. Аннан бүгенге көндә Татарстан мәчетләрендә вәгазьләр, җомга көнне вәгазьләрдә татар телендә алып барыла. Әлбәттә килеп сорыйлар кай вакыт, яшьләр дә, хәзрәт, мин аңламыйм. Менә ничә
ел җирисен минем яныма, мин татарча гадирәк сөйләргә тырышам бит инде. Вәгазьләрне аңлыйсыңмы мәгънәсен? Аңлыйм ди. Ә беренче килгәндә аңламыйдырыңмы? Аңламыйдырым ди. Менә тыңлаган сайын син аңлый башлыйсың. Һәм Татарстан җирлегендә яшисең икән, татарлар арасында яшисең икән, син икенче кешенең икенче милләтен, телен белсәң, ул бит инде үзеңә дә горурлык. Икенче кеше, татар кешесе сине белән аралашкан вакытта, ягъни ул нишли, ул да сиңа шаккатып инде хайран кала. Телләр белү ул минемчә байлык. Татар телен дә белергә кирәк, урыс телен дә белергә кирәк, инглиз телен дә белергә кирәк. Телләр ул байлык. Никадәр күбрәк тел беләсең, шул кары байлык. Ә инде икенче телләрне өйрәнеп, үзебезнең ана телебезне белмәсәк, минемчә бераз гына инде чыннан да кызганыч булырдыр. Иман нуры мәчете кешеләрнең нинди милләттән булуына, кайсы динне тотуларына карамастан, хәйрия чараларында күп оештырганын беләбез. Рамазан айларында мәчет ачык булган вакытта, узган елларда без 200ләп кеше ашатадырык. Менә бу әле генә пандемия булган вакытта мәчетләр ябык иде Рамазан аенда, әмма ләкин без олы кешеләргә, ураза тотучыларга, татарларга дип әйтим, ураза тота торган кешеләргә өйләренә китереп ризыклар китерәдик. Аллага шөкер, һәр көнне 100 кешене ашаттык, ифтар иттердек. Инде гомумән кешеләргә караганда татар белән урысны аермыйча, без инде авырлык кичергән гаиләләр, балалары авыру булган, ирләре кайвакыт ташлап киткән, менә авыру бала туа, ире күтәрә алмый, балакач ташлап китә инде. Ниме? Күтәрә алмый ул. Без аны гаепләмибез дә. Бу мәсьәлә инде аларның мәсьәләсе. Балалар авыррак хәлдә яшиләр. Менә шундый гаиләләргә без кешеләрне аермаска тырышабыз. Урысымы, татарымы, мөселманымы, мөселман булмаганмы кеше, мөмкинчелегебез булса, без ярдәм итәргә тырышабыз. Камил, тулы парлы гаиләләр кору, никахлар таркалмасын өчен нинди киңәшләр бирер идегез? Никах укыган вакытта да гел әйтергә тырышам, менә никах укыган вакытта миңа еш укырга туры килә. Һәм мин яшьләрне күрәм, алар шундый шатланыч, күңелләре менә очып тора инде менә. Ике пар канат инде. Гаҗәеп. Шунда да әйтеп куям, тормыш ул әкият түгел. Аңлагыз сез аны, тормыш әкият түгел. Онардан әкият ясап була, әмма кемнән тора ул? Мулладан торамы? Юк, мулла вәгазь сөйли, мулла аңлата. Әгәр дә мин өйләнәм, димәк мин инде булган егет. Әгәр дә мин кияүгә чыгам, димәк мин булган кыз бит инде. Һәм минем өстемә җаваплылык, нинди мин? Һәм ничек мин гаиләмне кырам? Бер-берсен ишетә белмиләр икән, аңлый алмыйлар икән. Кайвакыт кеше муллага барырга уяла. Хәзрәт белер, без бит әле аны мәҗлескә дә чакырабыз, аннарсын килер, ничектер уңайсызланып калалар. Барыгыз психолог янына. Психологка бару бит инде психиатрия дигән мәсьәлә түгел. Менә аным ул просто сезгә, психология телендә әйткәндә слепые зоны күрсәтә. Сез күрә алмаслык тамгаларны күрсәтә ул. Һәм гаилә мәсьәләсендә үзара туган проблемнарны шишәргә ярдәм итер. Кеше бәхетле булсын, тормышына канәгать булсын. Яхшы әйбергә омтылып торсын. Аллаһ Тәгалә исәнлек, саулыклар биреп, тыныч, күркәм, матур гомерләр барчабызга да узарга насыйп булсын. Бәхетле булыгыз. Нияз хәзрәт, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Нагорный бистәсендәге Иман нуры мәчете имам хатибы Нияз хәзрәт Закиров иде.